Әссәләмү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ, хөрмәтле туганнарым. Рәсүлебез Мөхәммәд галәйһиссәләтү вәссәлам үзенең яраткан сәхабәсе Әбүзәргә бер вакыт шундый матур киңәшен биргән. Әй Әбүзәр! Әгәр син аңламаган мәсьәләне берәр кеше синнән килеп сорый икән, мин белмим дип әйт. Һәм син күп бәла-казалардан үзеңне сакларсың. Һәм, әй Әбүзәр, беркайчан да үзең аңламаган мәсьәләне кешеләргә аңлыйм дип аңлата күрмә. Бу Ибн Мәҗә риваятендә килгән бик тәге матур хәдис. Һәм чынбарлыкта да шулай, хөрмәтле туганнарым, кайвакытта үзебезнең ашыгуыбыз сәбәпле без инде башларыбызга күпме зарар китерәбез. Шуңа да кайвакытта мин белмим, дустым дип әйтүнең бернинди куркынычлыгы булмас һәм сакланып калырбыз күп төрле бәлаләрдән. Әссәләмү галәйкүм вә рахматуллаһ.